Зей политехник колледжында студентлар көне биредә белем алучыларны ел сайын үзенчәлекле итеп уздыра. Күллиятта 540 студент 12 төрле һөнәри юнәлеш буенча белем ала. Беренче курста укучы Мария Захарова өчен бу беренче зур бәйрәм. Тәүге сессиядан соң ниһаять үземнең чын студент булуымны тоя башладым ди. Аерыла, бүген шулай сизеләм, как будто минем бәйрәм сыман. Бик шатмын бу бәйрәмгә. Егет кызларны уку йорты директоры Сергей Максимов та бәйрәм белән тәбрикләп уңышлар теләде. Сегодня уже можно сказать смело. У вас есть уникальная возможность и учиться, и работать, зарабатывать деньги, ну и самое главное получать удовольствие, и радовать, и прославлять наш Заинский политехнический колледж. Шәһәр һәм район тормышында катнашкан актив студентларны аерым билгеләп үттеләр. Аларга рәхмәт хатлары тапшырылды. Студентлар бәйрәме аларның ыгы-зыгылы тормышыннан күңелле видео язмалар, шаян сүзләр, җыр һәм биюләр белән дәвам итте. Бу кичәдән соң күллиятның 1-2 курсында укучы студентлар ел буена җитерлек көч һәм дәрт тупладылар. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.